Күптән түгел генә Татарстан китап нәшриятында Әхсән хатлары дигән китап дөнья күрде. Китапның автор төзүчесе Татарстанның халык шагыйре Рауль Файзуллин. Рауль абыйны сезгә таныштырып торасы юктыр дип беләм. Без бүген шушы басма турында сөйләшергә җыелдык. Чарада дәүләт һәм җәмәгать эшлекләре, әдәбият, сәнгать вәкилләре, журналистлар да катнаша. Һәммәгезгә дә бирегә килүегез өчен ихлас рәхмәтебезне белдерәм. Әхсән хатлары китабы 1000 тираж белән басылып чыкты. Аның иң күп өлеше республика китапханәләренә таратылды. Бүген аны шушы тәкъдим итү чарасы булуы сәбәпле безнең кибетләребездә тагын өстәмә 15% ташлама белән сатып алырга мөмкинлек бар. Китапта инде әзрәк кенә менә холда булган күргәзмәдән дә таныша алгансыздыр. Китапта Татарстанның халык рәссамы Әхсән Фасхетдиновның халык шагыйре Рауль Файзуллинга язган хатлары тупланган һәм бу язмаларда үткән гасыр азагындагы рухи яшәешебез, әдәбият, сәнгать дөньясындагы яңалыклар, тормыш сурәтләнә. Безнең файда Әхсән абыйның ясаган эшләреннән күргәзмә белән танышып өлгергәнсездер. Шул рәвешле безнең авторыбыз Рауль абый рәссамны әле рәссам буларак түгел, башка бүтән яктан да ача белә. Аны фәлсәфәче, милли җан иясе, тирә юндәге вакыйларга битараф булмаучы кеше итеп таныта. Һәм инде хәзер сүзне төп гаепләнүче дип әйтергә, төп бу чараның сәбәпчесенә Рауль абыйга бирәсем килә. Рауль абый, рәхим итеп китабың белән таныштыр әле. Hayırlı gün, hürmetli milletveşlerimiz, bir de oturan şahıslarımız, bir de şahıslar otura, akılyeler otura, sanat kişileri, bir de etibutlarında yazışlar, jurnalistler, hem dünyanın tutkası bulurluk iratlar, hem de adam balasının en kadirli birisi sağlık olsa, ikincisi vakit, ömür kisegi. Şuna göre vakit tavıp, her kişinin meşakkati muyundan aşkan, gelgensiz, hem de nindir mal için tügül, nindir don için tügül, ruhi kıymetlerini tudurgan kişilerin için gelgensizliği. Bizning san'atimiz edebiyatımız için ruhi baylığımızı kaygırtkan kişiler gelgeni. Zor rahmet sizge. Benim de Allah'ını başta söylemem diyen idim. Çünkü ben üstüm tüp sözümle ettim. Çünkü bu kitabını çıkarıp ben Aksan abi yalında barışımla ötedim de bölümü. Benim baytak vaktimden aldı. Ben baytak kitaplar çıkardım. Lakin bu benim kış tügüp hem de yaratıp bir nişikli betiminde lezzet getirgen, şatlık getirgen. Yani baytak günler boyu ben derasını yatıp aktarıp karayım. Ben tuyup da bitken şekilde bulam. Lakin bir tuydurmuyor çünkü onun fikirleri bana yıllar kamil şeytibizdi. Onu ressam olarak bileler. Lakin hele ressam olarak da tiyişi derecede Aksan abini bilip bitirmiyorlar. Şimdi bu kitapta bütün nişke köngüllü, sabi canlı, millet turunda uylanatırgan, onun kileşegi turunda, işik bulur algatıva bizning kileşegimiz turunda uylatırgan, o'zi ol sabi kibik narası, hem şu vaqtda hikmet yesi. Onun, men özüm qaybir xatların Köp gajeplenlerim aytam, men bunday bu xatni bildira olmasam, bunday o'ylar bilan shulay ayttirgan. Bularning u menga 70-yillarning o'rtalaridan boshlab 36 xat yozdi. Ben tugaraklab 40 ga xat deb tejberamen de kishlarda qo'yshaqday. Bu xatlar bunday. Mana bir nechasini olib keldim men. Mana bu bir xat. Mana
Аны машинкада бастырғаштын ол бір 50-60 бит машинкада шығатыр. Бұларсы бірнеше шынды қалыны, һәм ғадетті тағынанлары мына мұндай хаттылар. Ол, мына шылай yazgan ellerine, dışlarına da yazgan olanı fikirlep geçtin. Dinler bu yazı oturgan. Oylap koyamaydan, nerse için bu kişi şolay yazdı iken, nindi hece çıkkan edi. Özüm için öleminde şın icat kişisi, birilgen, fanatik ravuştaşına birilgen. Gün tüniyata, özün ustahanesinde, yazsay, özün şurelleri, ellendi orman yerlerinde, üy yerleri, abzar yerleri tutarı. Şolara sileşe, ıngıraşıp jırlap da koya, tırgandır bölümünde. Ara, kayta yine. İge kaytkaş, ballar bulmadalarının gailesi bulsa dayı. Hem hatırlanın, bizim millet kişisi öyleydi. Anastasiya Dimitrievna, Taisya Dimitrievna. Şuna küretigi şuluk uyları bile astahaneden kaytkan uyları bile aşağı çıkıp çıkılağında tağık gitetigindeydi. Bu hamancık tügülesi kilebinin bu kişinin içinde bay, küngel, nerser kimgel tügülesi kile. Xuday rahmeti nişiktir, ul mina bağışlargan, mina yazgan bu hatlarını. Bulalarını tüben kamından özü getirip gitediri. Pıştığa şam işeyi. Mina bir güne cevap hatı da yazalmadım. Dürüst ol kilgeçtim, hatlar turunda engemeleşe durganı, pek zağ ettirip gideyi. Hem de şu anın şanğanı için mina, hem şu büyük fikirleri için min de burçlu bulup kalmayayım deyip vaktimde jellemişe şu kitabını toplap, elbette tilek bir eğer de neşriyat şunu köterip olmasa, hem bizge redaktorlar bile işlerge mümkünlük vermese, bu her kitap çıgarı oyunuş değil, bizgiz bilesiz. Ben sizge İllar Kamilович, bizge zor rahmet. Bir yaktan tırışsak, iksiz ikinci yaktan tırışıp, şunu dünyaya çağırgan için iyi. Bir gerek kübrek sileşip taşladım ahırsa rahmet. Belki biz bu kişinin İldar Kamilович nihatligine zor şinovnik hem tertiplerin, etik tertiplerin alıp barına karamastan minasırek demokratik formada azırık sıravlar bulsa biraz şu aralaşu. Bunda benim için en önemlisi aytamış. Şuşunda biz bugün biz yazışlar için alabız üzere jurnalistleri. Bunda otura ressamlar, rahatlar sizge zor rahmet. Kilgensiz. Biliriz bizden nerse bile yaşayız. Bizde bile sikile nindi uylar bile yaşayız. Hemen de balık lisesinden big zor bizim yoktaşlar jinaldı. Sizge big zor rahmet. Big zor rahmet. Çünkü bizde var bu dünyada balık liselerde. Hemen niye var? Bizim yoktaşlar cemiyetinin başlığı oturamında Nuriyemin Ahmetovna Haşim'e Untasıp kovşusun teki sizler uğraştık bazılar ister bulamadı. Hemen de Şirmişen'den kildiler. Ne Aksan abi bizden Şirmişen'ce gitti. Ormana su demiş. Sizge hemmegizge bigzur rahmet. Bu aralaşu dikmegen etmeler bizim halkta. Bir kırışı bir ömür deyip. Bu isterekli olsun idi, mağanalı olsun idi. Şuna göre bütünlerinde tırnasak yaxşı bular. Raula bu indi bugünkü uçraşunu nindidir teri aralaşu, söyleşu formatında uzdurası kelgeni. Şuna göre ol aytkancha mena biraz fikir alışıp aldık. Mında belki söz aytırga tilegiz bolsa, kol ko'taribmi, mikrofonga basıpmı, her birigizge de aytırga söz aytırga mümkünlük var, ama şuna da qaramasdan Zinur Mansurovga berik belki sözünü baştan. Yoksa bir geydi. Ol dürüsrek bulur deyip. Rahmet. Katnaştı. Hemen işten de tıştan bile. Bunda kayber kişiler analitige kitabın dışında görmegen kişiler turgan mümkün. Rahmet Zinur. Qadrli milletdaşlar, hurmatli Ravil Abdurahmanoğlu. Sözümni ko'pdangi haqiqatdan boshlab jibaresim kela.
шыннан да біздің татар халқы ол китаплы халық. Біздің халық ол әрбір туған китапқа сүйіне тұрған халық. Міне бүгінгі дүнияда, бүгінгі минутларда әлі нендей уақиғалар болып ята. Орасында фажиғалилері де бар, қызғаныш әлбәттә. Әмма ләкин біз нашушы сағатта китап туйы үткәрәбез. Һәм сабан туйға жиылған кебек китап туйына жиылдық. Бу нәрсә турындадыр сөйли. Бу безнең юлыбызның дөрес икәнлеген раслый торган фал дип уйлыйм мин. Шуннан да безнең төп нәшриятыбыз Татарстан китап нәшриятында сөйнерле китаплар бик күп чыга. Ел сайын йөзләрчә китап дөнья күрә. Әлбәттә, шуларның арасында шиктән тыш сөйнеш китерә торган китаплар була. Менә без бүген мәҗлескә җыелдык, шул китапны тәкъдир итү өчен. Ул Әхсән хатлары дигән китап. Шуннан да бу уникаль китап. Чөнки мин моны белеп әйтәм, чөнки әле кул язма хәлендә үк мин бу хезмәт белән инде күптәннән таныш. Минем менә бу китап мәсьәләсендә вәгазьләрдә еш кат-кат телгә алына торган сүзләрне искә төшерәсем килә. Менә вәгазьләрдә әйтәләр, адәм баласы ахыр заманда да агач утыртырга тиеш диләр. Шулай бит инде бу сүзләрне искәнебез бар. Мин әйтәм, менә татар халкы ул шушы заманда да китап чыгару белән мәшгуль булыр. Ул агачын да утыртыр, китап чыгару белән дә мәшгуль булыр дип уйлыйм. Әлбәттә, бу заман әле килмәсен, кешелек дөньясы узак яшәсен. Менә бу китапның уникальлеге турында мин соңгы вакытта бик еш уйландым. Менә ни өчен ул шул кадәр уникаль? Әле сез танышырсыз, укып чыгарсыз бу китап белән. Шуннан да минем фикер белән килешерсез. Ни өчен уникаль? Аның сәбәбе бер карасаң бик гади. Бу китапта татар халкының ике зур таланты, ике зур шәхесе, халык тарафыннан танылган ике зур шәхесе, аларның ике рухи дөньясы һәм әйтергә кирәк, хәтта ике планета бергә очрашкан. Менә аның уникальлеге шунда. Без инде Равил Фәйзуллинны беләбез. 60 елларда ул үзенә күрә безнең әдәбиятта сенсация ясап килеп кергән кеше. Новаторлык дигән сүзне безнең әдәбият галимнәре инде оныткан иде. Һәм Равил Фәйзуллинга карата новаторлык гамәлләрендә күреп, аның турында бик күп тапкырлар язып чыктылар. Һәм ул аның чыгарган китаплары да һәрберсе үзенчәлекле. Менә нюанслар иле дигән ул кыска шигырьләрдән торган цикл чыгарды. Бу айрым китаплар да булып чыкты. Уникаль китап. Бәлки юбилейга калдырбыз минем өлеш. Әйе. Ул һәрбер китабын менә ничектер үзенчәлекләргә итеп чыгарырга тырыша. Халкыбызның зур таланты Әхсән Фәтхетдинов, Татарстанның халык рәссамы. Шулай ук бәһалә бетергесез зур шәхес. Менә Габдулла Тукай, әгәр дә ул бит инде безнең милли рәссамнарыбыз турында һәр даим кайгыртып яшәгән Габдулла Тукайыбыз. Әгәр дә шундый мөмкинлек булса, менә күргәзмәләр оештырылса, рәссамнарның күргәзмәләрен оештырса, ул бәлки иң әүвәл Бакый Урманчы янына килер иде, аның әсәрләрен карар иде. Аннан соң бәлки менә шуннан да Әхсән Фәтхетдиновның күргәзмәсен карап, ул гаҗәпләнер иде, һәм сокланыр иде. Әлбәттә, Тукайны гаҗәпләндерү ул авыр, ләкин ул барыбер
Әхсән Фәтхетдиновка үзенең югары бәясен бирде. Әхсән Фәтхетдинов безнең татар сынлы сәнгатендә агачка шул кадәр җан биргән кеше, мин башка үрнәкләрне китерә алмыйм. Заманда караганым булды, Мордва халык рәссамы Ирзаның күргәзмәләрен, Ирзада да бик күп агач материаллар эшләнгән әсәрләр. Ләкин Әхсән Фәтхетдинов бу агач материалына бөтенләй яңаша, бөтенләй уникаль рәвештә җан биргән кеше. Менә бу китапта менә шушы ике дөнья бергә очраша. Менә ни өчен уникаль? Әхсән Фәтхетдинов бу китабында глобаль мәсьәләләрдә күтәрә, телебезгә карата, безнең сәнгать әһелләре турында үзенең фикерләрен белдерә. Безнең буыннар алмашы турында үзенең тәкъдимнәрен әйтә. Һәм хәтта теге иҗтимагый мәсьәләләрне әйтик, менә шәһәр элитасы, авылга күчеп килгән, авылдан шәһәргә күчеп килгән безнең милләттәшләребез мәсьәләсен күтәрә. Һәм ул хәтта өйнең бер дивары белән, бер стенасы белән ул сәгатьләр буе әңгәмә корырга мөмкин. Ул менә шундый шәхес. Менә бу китап чыннан да менә шушы ике дөнья монда очрашкан, ике дөнья очрашкан. Әлбәттә, бу хатларның да үзенә күрә язмышы бар. Әйтик, бер хат инде югалган. Әлбәттә, безнең арада шаяртып әйтүчеләр бар. Ул бәлки Әхсән Фәтхетдиновка легендарлык төсмере бирү өчен аны Раул Фәзулин махсус рәвештә югалткан дип тә әйтәләр. Аның башка сәбәпләре дә бар. Без инде беләбез, Раул Фәзулин ул 4 хатынга әйләнеп яшәгән безнең шагыйрыбыз. 4 хатын ул 4 тапкыр мирас бүлешү. Менә шул вакытта ул хат югалмады микән дип мин уйлыйм. Еллар үткән сайын бу хатның әле бәясе күтәрелә, Ул киләчәктә менә бу югалган хат ул миллионнар торырга мөмкин. Менә бу китапта чыннан да менә легендарлык төсмере дә бар. Һәм мин әйтәсем килә, менә бу китап ул гади укучылар өчен генә түгел. Менә киләчәктә бу китап белән безнең татар мәктәпләре укучылары да танышсын иде. Менә чөнки баланың бит инде сәләте мәктәптә башлана, аның сәләте ачыла бара. Менә шын рәссам менә шундый булырга тиеш дип бала үзенчә шундый нәтиҗә ясап куярга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм шулай ук сәнгать мәктәпләрендә дә, сәнгать мәктәпләрендә булачак рәссамнарыбыз да бу китап белән өстәмә әдәбият рәвешендә танышсыннар иде. Һәм әлбәттә безнең университетның татар филология факультетында да анда безнең бит инде булачак язучылар, журналистлар әзерләнә. Бу китап белән üsteme derslik rəvişində tanışsınlar idi diп әйтәсем килә. Һәм сүземне йомгаклап әйтергә телим, чыннан да бу уникаль китап, бу шушы ике шәхесне генә зурлаган китап түгел, бу безнең татар халкын зурлый торган китап. Шуңа күрә Раул абзыйга ихлас күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Бу китапның әле бәясе вакытлар үтү белән күтәреләчәк кенә. Рәхмәт. Юкмы? Yok, şurada şey geliyor. Arkadaşlar. Buna şadım cipsin şındus deyip bütün нәрселерді сілкет еттіге. Bak, hadiş, бұлай кәдім. Ярай, Рахмат Зиннур, ихлас fikirleri için şundan da bu kitapta benim düzüşü son alsam da bir kukuşlarına etkenim şey bir kukuşlarına kişi kırdı. O ana yıllar kamerası yoksa bile biz onu konu tüneşledik.
анда біздің Енді редактор бар. мұнан соң мәйтен Рауль абай сен біздің редакторға үйленерге де тиіш боласың деп ойлап Давай, ол аңа да теманы- шояртып айтканым болды. ол теманы қоятын Күні түні ішлеп шықпайды. Редакторда анасын Расиха Фаизова деген ана отыра біздің бұл кеше көргезмені түні бойы отырып ішледік біз түні өтіп қана ол бүтін тошып әлі қырдың өзлерді ана машиқады екі болды. Hem tamam bir біздің Ақсан абиға бек якын кіші бар. Козловский деген бір фотохудожник бар еді, фотограф бар еді. Ол гіл шаймих біле жүрді теге. Білсең, ол вафат болды енді. Козловский. Мәш бұл Козловский шекілі Рифқат Якупов ана бил Тукай білегіне тақдим еттілер кандидатларының бірсі. Ол зор художник. Бүтін татар дүниенің фотохудожник. Ол татар дүниясының Сібір татарлары, Қырым татарлары, біздің Қазан татарлары деп әйтті. Біздің татарларда бір шәп альбом шығарды заманында еткен уақытта. Ревсемінде ме? Давай. Нешәптің аттырмай. Фотографиян, журналист Якупов Рифқат Ғұсманов. Анда тыңнап өтейік. Ол біз бірге оқыдығаны біле сөйт уақытта. Жүнне бір сүз татырша нәрседір. Бек теге маржа қызлардағына жүрей, теге бек гәудәге де келген, бүтін яғы келген. Қазір русша бір сүз қыстырып сөйлей башасаң, жоқ, мен татарша ғана сөйлеймін дей. Шуңа көре сөйлеп қарасын. Bilemem. Rıfkı, seni izleyip bittin dostum. Ay, bir-iki söz aytып, пожалуйста. Сен har татарша бек яхшы, ұзақ сөйлешер яратасың. Да, қысқаға айттырып. Жоқ, мен татарша сөйлерге қорқам. Çünkü туған тілімде 1 сағат 1 минутлықта дәріс алынмаған. Оның үшін Rusça айтырмын енді. Көрітелер бені. Ага. Ну, у каждого человека с детства заложен культурный код. Этот культурный код татарский был заложен, видимо, и во мне. Но с течением лет по окончанию школы этот код куда-то развеялся или затих, или заглох. И только со временем я родился в Ижевске, в совсем русскоязычной среде. И только когда попал в Казань в 19 лет, я вдруг вновь стал слышать родной язык и видеть родную культуру. Постепенно фотография меня вернула как бы к своим корням. Я когда-то увидел международную выставку большую, которая называлась «Род человеческий», где были представлены все народы, многие народы мира, но татар там почему-то не оказалось. Это очень меня задело, и с тех пор я себе как бы определил программу, что я буду снимать жизнь родного народа. И к тому времени, когда мы познакомились с Оксаном, я уже был возвратившийся на родину татарин. И, видимо, это нас с ним объединило и подружило. Многие годы я приезжал к нему в Нижнекамск. Мы вели долгие разговоры о судьбе народа. И в его работах, вот вы знаете, у нас много художников, получивших высшее образование в престижных вузах, но в его работах была видна его душа татарская. Он сам был язычник был. Он поклонялся деревьям, облакам, воде, горам, земле. И вот это язычество в нем, оно как-то подогревало интерес к нему, и я открывал для себя через его картины мир своего народа. К счастью, все это
имело продолжение в моих фотографиях. Я считаю, что те снимки, которые вошли в книгу Равиля и в альбом Ахсан Фатхуддинов, там очень много моих фотографий. Как бы вот отражение этих нашего с ним общения, наши праздники души, они получили там подобающее место. Ну и все, что еще можно сказать, что конечно, для искусства Татарстана это очень заметное явление. И даже я бы даже громче сказал, что я вот среди массы художников наших, получивших высшее образование в престижных вузах, вижу одного из немногих настоящих татарских художников. В его произведении я чувствую любовь к родине, и сам этой любовью проникаюсь. Урана жәннәттә булсын. Так, мындайрақ пікір бар. Әгер де бұна фото художник деп айтайын шығыс жасады, енді бүгін біздің рәссам турында, биік рәссамыз турында сөз бар. Рәссамнардан да бір рәсім бәлки тыңлап өтәрбіз. Зур төрелерге бере алдынан. Bizning Rəssamlar Soyuzu reisi de geldi. Ama lakin bunda oldu. Belki Yok, художник değil bu. Художник, чем художникlardan çıkış yapışı var etmeydi belki. Кто будет выступать? Ударись. Приглашаю. Biz kişiler kubrak silahsı için biraz reglamentleyen derslerini de iste tutarız. Hürmetli hünermediler, sanat perverler, hem elbette Akşan abinin icatına mekkiben gidişi yaktaşlarımız. Şundan da ben bu haberin işitkeşinden dokunlanıp hem kuanıp geldim bunda. Çünkü şundan da Akşan abiyle 20 yıl birlikte Tümen Kama'da icat ettik. Mene elde kuzalında olmayın mene tura. Akşan abinin türlü halatta körüge turu kildim. Mene yaşını batın tüketem bilirsin. Bir anda kırgaşından Akşan abinin felsefesi bana singmidiriyi başta. Benim ezrek işlerin koruğundan sonra çıkıp yürüyesi kileydi. Hem ucumdan da işgal sırası kileydi. Çünkü Akşan abi o vakit tahinde şimdi dahilikte bulgan, şimdi Tatar halkının tiren, onun yüreğini anlayan kişi olarak mene hazırgına şok katıp tınlap duram. Ondan sonra bizim bir Kreml'de onun kurgazması buldu. Sonunda ben ucuma tağım bir kat açtım. Çünkü üstahınada şeşlere tuzuğa, Akşan abi ucu da bir ferişte gibi şimdi oppak, şıraylı kişi. Çünkü Kintin, irdisetler Kintin işte. Tırmış iptaşında hazırlayım Uldarası Mektebi'nde gımır boyu okuttu. Hemen Akşan abi yaşın batırın tüge bana icravdan şu fotoğrafını bitirip gelgenden sonra benim gözünü açtı. Şundan da bana hazır indi Akşan abinin yolla boyunca bana da Tatar'ın halk ressamı ismine ul yazdı. Bana saklayayım, bana üzerime şimdi istelik gidip bana yollap jiberdi şu tiren yolga. Hem indi Akşan abinin bana sonra bir mezgillik güzelliğine kalgan Şaltırata Tayını Dimitrievna Tırmış iptaşım. Ben onda уже Леногорск'da yatıytaydım. Bunlar işte bırakmadan kilmesen Akşan abinin kurmuşsun diye. Şundan tezgine, şundan da indi Tüven Kama bilen Lenogorsk arasına şaktığın atlar kuvası. Varıp gittim, indi ul aksabırak şunday tavşalgan rəvişte imine şunda indi biz onunla uzaklap sileştik. Şundan da Akşan abinin onun tirenliğin, onun көңіл байлығын, һәм әлбәттә халкыбызның язмыш өчен йөрәге белән борчылуын шунда гына мин тойдым һәм менә анда инде ашыкмадым. Менә Акшан абыйларда кунырга туры килде, тыңлый. Һәм шуннан да озак та үтмәде, авыр хәбәр килеп җитте. Менә аны да җирләгәндә дә күз алдында тора.
Түбән Каманың музейында, оны ұлпат, мына шондай татарның ұлпаты, оның мұхтарам кішісі боларақ, ул Түбән Каманың почетный гражданины боларақ та, инде шәһәрдә аны беләләр, Тукай бүләге лауреаты боларақ та, һәм ул испатлады, мына шушы хәзерге көн шәһәрендә рухи байлыклар югалып килгән вакытта, ул мына безгә яшь рәссамнарга индерергә тырышты шушы татарның кем икәнлеген. Мына дүрсәтләр урыны аның җмакта әлбәттә татар өчен көрәшкән, татар өчен җанган безнең бу шәхесебез. Аны анда күп шаңламадык санавыны. Шитләшәләр, менә урыс телле рәссамнарыбыз бигрәк тә инде Ләкин Аксанавый көн үзенең иҗаты белән, үзенең шушы милли рухы белән бик күп кешеләрне тәрбияләде Түбән Камада. Аның мин хәтерлим, менә 50 яшьтәге юбилеенда хәтерлим. Аның 60 яшьтәге юбилеенда, менә 70 яшьлек юбилеена кайта алмадым. Менә өчен үкенәм. Аның юбилейлары шыгрым зал белән, анда теге дом техника дигән Түбән Камалар беләләр. Шунда шыгрым зал белән, җырмың белән бәйле итеп үтәйде һәрбер аның белән очрашуы. Әлбәттә, ул сүзләрен кичкенә тәдриҗә күргәзмәләр ачканда рәссамнарга турысын әйтә беләйде. Шәһәр башлыкларына да, басына да туры әйтәдер, чөнки шушы менә современный шәһәрдә татар рухы югалып бара дип интегәйде. Кая безнең Татарстан шәһәре, монда химиягә да игътибар бар, монда спортка да, менә шу җанны тәрбияләү, аксаганын күреп кирәкәрни иде. Шуңа күрә бүген мин куанам. Күпме менә халык җыелган, менә күпләрен беләм, һәрберсенең йөрәгендә татар дип тибәләр. Менә һәрберсе турында китап чыгару шәхесләре җыелган монда. Һәм шулар арасында иң мәртәбәлесе менә вакыйга Урманчы белән Аксанавыйбыз. Мин горурланам аның белән бергә эшләгәнгә һәм минем күземне ачканга рәхмәтле. Ишан сау булыгыз. Хәзер инде Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимовага сүзне бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез, хөрмәтле безнең республикабызның йөзек кашлары булган хөрмәтле шәхесләребез, кадерле кунаклар, хөрмәтле безнең Равил абыебыз. Шуннан да бүгенге очрашу үзенә бер башка төрле формат, үзенә бер ниндидер җылы лыкта без сезнең белән очраштык. Моның инде сәбәпчесе әлбәттә безнең якташыбыз, хөрмәтле якташыбыз, Татарстанның халык шагыйре Равил Фәйзуллин. Равил абый, сезгә бик зур рәхмәт, шулай матур итеп безне җыйган өчен. Безнең монда бик күп якташларыбыз утыра. Мин якташлар җәмгыяте рәисе буларак бик куанып, шатланып утырам. Шуннан да бу Равил Фәйзуллинның хезмәтләре бихисап күп. Аларның бүген берсесен күрәбез без. Монда бик күп хезмәт салынган, монда күпме йокысыз төннәр булгандыр, күпме бу бик нишкә һәм бик зур хезмәт. Бу хезмәтегез өчен сезгә аерым бер зур рәхмәт әйтәбез, Равил әфәнде. Безнең монда әйткәнемчә төрле юнәлештәге сәнгатьтәге, иҗаттагы төрле юнәлештәге шәхесләр утыра. Форсаттан файдаланып әйтәсем килә, һәрберегезгә, һәрберегезнең хезмәтенә бик зур рәхмәт әйтәбез. Сез укучыга бөтен нәрсәне сезнең аша җиткерәбез. Журналистлар аша, язучылар аша һәм башка юнәлештәгеләр аша җиткерәбез һәм безнең хезмәтне сез күрсәтәсез. Барыгызга да бик зур рәхмәт, хәерле озын гомерләр, уңышлар телим. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Безнең инде монда Ширмешәннән, безнең бүгенге Әхсән әфәнде Ширмешәннән булганга күрә Ширмешән якташлыгы җәмгыяте рәисе утыра. Бик зур рәхмәт сезгә, Рушания Киямовна. Һәм инде күреп торам, башкаларда бик зур рәхмәт һәрберегезгә дә. Тагын шундый шатлыклы вакыйга әйтәсе килә, Равил Фәйзуллин белән бәйле булган. Без инде менә быел, узган ел башладык, безнең балык бистәсенең туган балык бистәсенең Юлсубин авылында туган егет бит инде ул безнең Равил абыебыз. Һәм безнең Юлсубин мәктәбендә бик бүгенге заман таләпләренә туры килә торган музейны эшләп бетереп утырабыз. Һәм аның шушы кварталда безне Алла бирсә ачабыз. Анда да сезнең белән күрешербез әле. Бик анда инде безнең күп кешеләребез эшли, архитекторлар һәм белгечләр. Без инде аны бик җиткенләп эшлибез Равил абыйның үзе белән берлектә. Шуңа күрә матур гына бер музей булып чыгар дип уйлыйбыз, Алла бирсә. Анда да сезне ачылышта очрашырбыз дип
ышанып калабыз. Инде безнең балык бистәсе ул бик күп шәхесләргә бай. Президенттан алып безнең бик күп шәхесләребез сәнгать өлкәсендә, мәгариф өлкәсендә һәм башка өлкәләрдә дә, һәм безнең утрамында күп шәхесләребез Равил Шәрәфиев, үзе генә дә ул безнең горурлыгыбыз, Равил абыебыз безнең, Равил Фәйзуллин һәм башкалар. Алар безнең бүген театрларда үзләренең иҗатлары бездә һәрберебезне шатландырып яшиләр. Бик зур рәхмәт һәрберебезгә дә бик зур рәхмәт. Сәламәт булыйк, шушлай матур итеп очрашып, матур хәбәрләр генә ишетеп, бер-беребезгә игелекле булып, ярдәмләшеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Инде балык бистәсе турында сүз киткәч, хәзер инде сүзне без балык бистәсе районы башлыгы урынбасары Әхмәтҗанова Фирдания Гомәр кызына бирәбез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, кунаклар, хөрмәтле Равил абый, якташлар. Белгәнебезчә, балык бистәсе районы талантларга бик бай төбәк. Равил абый Файзуллин, Равил абый Шәрәфиев кебек башка язучылар, шагыйрьләр, артистлар биргән төбәк, шәхесләр үстергән район. Бүген менә без моңа тагын бер кат инанабыз. Залда утыручы кунакларның яртысы балык бистәлеләр һәм инде безнең күренекле шәхесләр белән бергә районыбызда иҗат итүче шагыйрьләр дә, язучылар да бүген монда килгәннәр. Равил абый белән шиксез горурланабыз. Мин бүген Равил абый туган балык бистәсе районы вәкиле буларак шушы кичәдә катнашуым белән шиксез горурлык хисләре кичерәм. Һәм инде әлбәттә аның өчен сөенәм. Чөнки бүген аның менә чираттагы җимеше дөнья күрде һәм шушы китап Равил абый сезнең әле соңгысы булмасын, тагын матур итеп шушындый китап тәкъдир итү кичәләрендә кабат якташлар белән, милләттәшләр белән очрашырга насыйп булсын. Барлык балык бистәсе халкы, шулай ук районыбыз башлыгы Илдар Рәшит улы Тәҗетдинов исеменнән Равил абый сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Менә сезнең кебек уллар, сезнең кебек шәхесләр безнең балык бистәсе районының горурлыгы һәм сезгә киләчәктә дә исәнлек, саулык телибез. Иҗатыгыз һәр вакытта да милләттәшләребез тарафыннан горурланырлык булсын һәм инде сезнең гаиләгезгә иминлек. Үзебезнең районда сезне көтеп калабыз. Нурия Миннәхмәтовна әйткән эшләрне бергәләшеп, матур итеп эшләргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сургарач, инде мондай сезгә сүз бирмичә булмый. Равил абый миңа бүтән кешегә бирмәде дип. Тем более дәреслекләр турында сүз булды. Балык бистәсе безнең күрше авыл җегете, таулар җегете безнең министрыбыз. Хәерле көн, хөрмәтле Равил абый һәм Равил абыйның иҗади янында җыелган барлык каләмдәшләре, дуслары, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле милләттәшләр. Чыннан да менә бүгенге кичә бик матур. Равил абыйның әсәрләре, аның шигырьләре, ул иҗат иткән бөтен әсәрләр аша ничә буын үзенә тәрбия алган, ничә буын инде хәзер тәрбияләнеп чыккан. Шуңа күрә мәктәп балаларының һәрберсенең күңелендә Равил абыйның шигырьләре һәм аның гомумән иҗат җимеше якты итеп, матур итеп чагылыш тапкан. Менә бүгенге кичә әлбәттә ул бик матур. Халык шагыйре, Татарстанның халык шагыйре Әхсән Фәтхетдиновның иҗатына багышланган, аның хатлары буенча эшләнгән шушы китап. Ул безнең мәктәпләребездә, безнең балаларыбызның өстәл китабына әверелергә тиеш. Чөнки бу безнең өчен бик зур табыш, бу безнең өчен бик зур куаныч. Әлбәттә, хәзерге вакытта шушы үзебезнең язучыларыбызның иҗат җимешләре аша балаларны тәрбияләү,
алар аша аларның әти-әниләренең күңел кылларына барып җитү һәм аларны яңадан да катырак тәрбияләү ул безнең барыбызның да бурычыбыз. Чөнки хәзерге вакытта без моңа бу эш белән шөгыльләнергә һәм аны җиренә җиткереп эшләргә укытучылар, мәктәп җитәкчеләре, гомумән безнең халкыбыз моңа хукукы бар һәм аны эшләргә тиешләр дә. Шуннан да Равил абый безнең әйтеп үтелде, Балык Бистәсе районының Юлсубина мәктәбендә бетереп, олы юлга чыккан кеше һәм Юлсубина авылы ул безнең зур шәхесләр биргән авыл. Гомумән район безнең Балык Бистәсе районыннан чыккан шәхесләр арасында халкыбызның аның сәнгатен күтәрүдә, аны үстерүдә, аны дөньяга таратуда зур өлеш киткән шәхесләр бик күп һәм аларны санап бетерлек түгел. Шушы Юлсубина авылында минем үземнең туганым Гарифулла Шәһивич Шәйдуллин озак еллар мәктәп директоры булып эшләде. Һәм алар берсен-берсе бик яхшы беләләр иде, таныйлар иде. Һәм шуңа күрә безнең шушы мәгариф системасына кирип китүебездә, аны яратуыбызда иң төп рольләрне уйнаган кеше шушы Гарифулла бей һәм аның хезмәттәшләре, аның авылдашлары. Һәм шулар аша минем әниемә дә бу һөнәр иясе булырга шундый мөмкинлек туган. Менә әкренләп безгә күчә килә һәм без шушы һөнәргә турылы булып калырга тырышабыз. Мин ни өчен моны әйтәм? Чөнки әгәр дә без үзебезнең халкыбызның матурлыгын, аның асыл егетләрен, аларның хезмәтләрен, алар башкарган эшләрне яшьләргә җиткермәсәк һәм аны үстермәсәк, аның дәвамчылыгын тапмасак һәм булышмасак, безнең тарихыбыз шуның белән өзелеп калачак. Сезгә бик зур рәхмәт менә шушы әсәрне, шушы китапны язып, бүгенге шушы кичәгә чакырганыгыз өчен, Равил абый. Сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы һәм әлбәттә сезнең һәрбер куйган хезмәтегез, ул менә безнең Илдар Камилович ханым хезмәттәшләре аша безнең тамашачыбызга, безнең яшьләребезгә, халкыбызга барып җитер. Сезне шушы эшкә өндәүче, рухландырып торучы яшьләр булганда, сезнең белән бергә бер дулкында атлап, сезне шушы эшләргә җилкенләндереп торган авылдашларыгыз, райондашларыгыз һәм каләмдәшләрегез булганда, әлбәттә сезнең язасы эшләрегез, сөйлисе сүзләрегез, әйтәсе фикерләрегез әле бик күп. Рәхмәт сезгә, исән-сау, уңышлы булыгыз, исән-сау булыгыз. Хөрмәтле иптәшләр, хөрмәтле дуслар, сезгә барыгызга саулык, сәламәтлек, телебезне үстерергә, аны сакларга безнең бурычыбыз. Һәм менә шул вакытта гына, әгәр дә без моны эшли алсак, саклап кала алсак, безнең ул бурыч, безнең бүтәнчә мөмкинлегебез юк. Менә шушы язган әсәрләрне безнең балалар укыячак. Әгәр дә без бүгенге көндә хәзерге вакытта үзебезнең фикерне җиткереп, аны аңлатып, халыкның үз аңын үстермичә һәм татар телен сакламыйча, аны тиешле дәрәҗәдә укытмыйча тукталып калабыз икән, бу әсәрләрне кем укыр дигән сорау туа. Һәм ул сорау бер көнгә дә, бер секундка да, бер минутка да безнең башыбыздан китәргә тиеш түгел. Шуңа күрә уңышлар, исән-саулык, бергә исән-сау яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт. Бу сүзләрдән соң инде чыгыш өчен бирегә Татарстан Язучылар берлеге рәисе урынбасарын, шагыйрь Рифат Җамалны чакырасы килә. Рәхим итегез. Һәм ул ветеринария фәннәре докторы, үз вакытында ветеринария институтының ректор булып эшләгән безнең хөрмәтле шагыйребез, хөрмәтле галимебез, зур шәхесебез. Равил абый, мине яхшырак итеп мактасын дип мине алдан мактап алдың ахыры. Кадерле җәмәгать, рәхмәт. Монда бер аспектка гына тукталасым килә. Беренчесе, Равил абый менә безнең һәрберебезгә үрнәк була ала. Мин ул кешегә бик сокланып карыйм. Мин үзем гаять ялкау кеше. Аның менә бу хезмәте теләсә кем эшли ала торган хезмәт түгел. Инде ул ир кеше яшен тонда намик ясасаң да куркыныч түгел, ләкин минем тонык күзле малайларны да, күләш йөзле бабайларны да күргәнем бар дим. Ул менә шул күләш йөзле бабайларга керә, аның әле бабайларга керми инде. Энергиясе әле бик күп егетләрдә юк. Әле аның 5нче катынга да мөмкинлеге бар, 6нчы катынга да мөмкинлеге бар. Бусы бер. Икенчесе, Равил абый, рәхмәт.
Кызганычка каршы битип бара турган ижат түрүнүн belki соңғы экземплярын сіз шығарғансыз. Татар әдебиятында хатлар. Жіберілмен тапшырылман хатлардан башлап, ең атақлы. Һәм менә бұл хатлар да Раул абай өзі де ғайыплы. Ул яза башлады исем шигырьләрне. Аңа ярып мин дә язам. Чөнки бүгенге заманда озаклап поэма укып утырырга вакыт юк. Менә бу бик зур әйбер, һәм бу экземплярны филология факультетында бу өйрәнелергә тиеш. Хатлар дигән иҗат битте. Тагын бер төрле иҗат, көндәлекләр дигән иҗат битте. Bizning şəxslərinin gündəlikləri ədəbi əsər bulurluq gündəlikləri bulğan üç vaqtında. Bugünkü gündə indi Bişikdəki sabıylar da həm qızğanışqa qarşı yazıcılar da strayk bilən, İsmaillik bilən yaza başlayırlar. Qızğanışqa qarşı bu bir zor tragediya, bu debilizasiya üstündə işləv. Элементарный дебилизация. Шуңа күрә, Раул абый, бу әйбер менә мен чын-чынлап бик зур рәхмәт сезгә. Әйтәм бит, кызганычка каршы бәлки ул соңгы экземплярдыр бу иҗатның түрі. Ләкин бу булырга тиеш. Филология факультетында да, журналист факультетында да әзрәк өйрәнер өчен хатлар яза башларлар, иҗат итеп, көндәлекләр яза башларлар. Диген өмет біле қалам. Рахмет. Рахмет Раул абай. Бигә рахмет. Бик зур рахмет. Татар барда иҗат бетмәс. Шуңа күрә менә Раул абайның сүзен кабатлап, ул безнең татарларыбызның атаманы дип әйтә торган кешесе бар монда. Ул да булса Ринат Зиннурович Закиров, ул безнең бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, киңәшчесе. Аңа söz vermişe bulmaz. Rинат абай рәхим итегез. Біріншіден китап турында. Татар халқында китап гомер-гомерге иң дәрәҗәле урында булган. Мен бер генә мисал китерәм. 14 елда Татарстан президенты Türkiye президенты белән очрашу вакытында дистәләгән министрлар, хөкүмәт җитәкчеләре кем генә юк иде. Шулар каршында тышкы эшләр министры Давыт Агылы чыгыш ясады. Сез аны беләсез, ул хөкүмәт җитәкчесе булып торды бер арада. Шул менә үзенең татарлар белән очрашу турында, татарлар турында мондый әйбер сөйләде. Без ди 90-нчы еллардан соң демократик үзгәрешләр барганда Рәсәйдәге һәм аннан читтәге бүтән мөселман дип саналган илләрне, республикаларның барысында йөреп чыктык, өйрәндек ди. Менә шулар арасында, шул вакытта безнең күзебезгә бер әйбер чалынды. Татарстанда бер әйбер, иң мөһим әйбер дип аңладык, китап. Кайда барсаң да китап. Мәчеткә керсәң дә, кибеткә керсәң дә, кеше белән сөйләшсәң дә, кайда барсаң да китапның ни дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдәге сыйфатлы әйбер икәнен без аңладык ди. Менә бу шул вакытта әйтте, төрки халыклар арасында иң китаплы, иң укымышлы халык татарлар дип әйтте үзе. Ул билимле академик, ул галим кеше. Менә шушы аның бәяләмәсен мин чыннан да халкыбызның китапка булган ихтирамын тыйып утырдым. Һәм менә бүген без китап мәҗлесендә китапны зурлыйбыз. Бу китап чыннан да киләчәккә хатлар жанрында илтер, ләкин без китаптан ничек тә чигенмәбез. Китап татар халкының төп билгесе, ул билимлелек, ул сыйфатлылык, ул тарихта, ул киләчәктә, бүгенгесе дә. Менә без 1980-нчы елларның азагыннан Казан милли мәдәният үзәгендә бер төркем кешеләр менә монда Розалин Шакиева утыра, ул бәлки чыгыш та ясар әле.
bir türküm галимнәр, журналистлар, кем генә юк, профессорлар bir җыелышып biz milli muzey uyushtiruv turunda fikrleştik. Hem şuşu ideyini tırmışka aşırı için iş başladık. Min partiyle komitetinden kilgen kişi, kilgenden sonra gördüm, Lenin Muzeyinde gel şuşu resmi dokumentlardan bulurga tiyişt bugül degen fikrini üzüme toplap, birinci günlerden başlap, min halkını, şunda işlevçilerini, anda 70'lep kişi işliydi. Türlü tübeklerge, türlü rayonlarga, türlü yerlerge, komandirovkalarga jiberdim. Aydegiz Tatarның milli kürkem eybirlerini jiyirga, tarihi eybirlerini jiyirga, nerse var şunu jiyirga, Tatarga kagılgan eybirlerini. Elbette bu gamel kimlergedir şamadı, kollektifinin bir ilişki kitirge mecbur buldu, şunu şatmışa. Lakin biz bu yoldan bir de çiginmedik. Mene şu yıllarda, 80. yılların azagında bir tulu bir yöneliş, ol çiğit tübeklerde, çiğit yerlerde Tatarstan'ın rayonlarında yaşayıp yatkan ressamlarının işlerin halkımızga körsettiği, halkımızga jetkiriu, onlarını jinau, onlarını barlau bile şigillerine başladık. Mene şuşa eybirler, Aksen Fatkı Dinov da şuşa ağımga kilip kirdi. Onun ul tabiği, ul yanda kolalmaydı. Onun şul vakitta şunday bik matur icatı, biz onun birinci günlerinden onun alıp kilip, üzerine bir ayrım bülme yasap, şuşa bülmeni bizep, onda küp megine bağlar, küp megine halkımız şuşa icat tanıştılar. Bu ağım elbette aksenligine tügül, çiğit ülkelerde, çiğit yerlerde, çiğit illerde yaşayan ressamların da barsında üzerine yutup aldı. Yani Kamil Mullaşevlar, alar Kıtay'dan çıkıp Kazakistan'da yaşayışı, hani Çingiz Akmerovlar, Özbekistan'da, Kıtay'dan çıkıp Özbekistan'da icat edip akademikler derecesine jetken, bütün icatın alıp kilip Çingiz Akmerov Kazan'da özünün kürgezmesini uyuşturdu. Min elge halde göz aldığında tıra, şuşu kürgezmeni açkan vakitte bizning televideniye kamera aldına koyup, kamera karşına basıp, gözünden yaşlar ağa, min bu dünyada öz missiyamni ötedim. Öz halkım aldığında icatım bilen açıt tuttum. İcatımni halkıma takdim ettim. Min hazır bu birinde patnaşkan anda 150 işi, şuşu 150 işini min birisinde alıp gitmeyim Özbekistan'a, barısında Tatar halkına bile getirip mene şuşu muzeyde kaldıram deb aytdı. Mene şuşunday eybirler, şunday kişiler şul tirede birge birleşti. Bu tulu Tatar gailesi deb sanayım men, çünkü ol üzüne bitirip ala onun ideyisi bulganda, bu ideyi barısında şularını birleştirdi, bitirip aldık. Hem biz bik küp icatları halkımızga küp yıllardan beri çıkmagan, görünmegen icat akıllarının işlerin birge toplap halkımızga jetkir aldık. Şuluk Aksen Fatkı Dinov'ның işleri kaysıgına ilge vermedik. Biz türlü Meskevlerdeki görgülemelerde küp yerlerde körsettik. Hem küp yerlerde özünün yukarı beyesini aldı. İhlaslığı bilen, ol özünün bizde ayteler Tatar'da filosoflar yok, felsefeciler küp tügül deyip. Kübalar, şu aksen anı filosof deyip etmeyse mümkün tügül. Çünkü anın tırmışını, dünyanı, halkın tarihini, bütünüsün birge güzelliği elbette biktiren, o felsefi derecede beğenilirlik fikirleriydi. Men şunu aytasım ki dünya bizim Tatarның da bütün işteligin özgertti. Biz halkımızın ütkenin şaktı barladık, tarihini indi şaktı küterdik. Şu arada göz alnında indi nice yıl, diste yıllarına elek icat etken hem yaşayan kişilerde indi bugün tarihka kirgen onların küteresi var. Şuna göre bizning işimiz tuktamayacak, bitmeyecek. Hem milletimizge bu yönelişteli işlerge bizning elekki tarihtan kilgen şekislerimiz elbette
бик көп. Аларны без әле битенсен барысында күтәреп халкыбызга кайтарып бетерелгәнебез юк. Инде менә әле 90 елларда да яшәгән шәхесләрне инде яңадан халкыбызга күтәреп, күрсәтеп, аларның иҗатларын, аларның тормыш юлларын, фикерләүләрен яңадан барлап халкыбызга җиткереп тору әлбәттә бик күркәм эш. Равил Фәйзуллинга шушы әйберне оештырганы өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Рәхмәт. Hürmetli dostlarımız, buna biz bir saatle oturabız hazır indi. Biz şol şamada kilengen idi. Ama bizning arada hali шығышша сырғатылы işler бар. Hazır bir нәрсе көнд. Bunda mına Şirmişen'den kelgen vakil var. Olayda Рошания Саубанова самолетқа hazır bir нәрсе көнд ayı. Nide anlasın, belki andan birge bizning bek yaratkan televizyonda bek hep tapşıralı var, İldar Kıyaf var. Belki Şirmişenler ikimiz şunda deyip bir söz. Ayı biz birge bulsak hazır. Мен мындан көрмеймін дейін ақыры шында ғана тұрайым. Çünkü Şirmişenler biraz söz etirgeti. Çünkü Aksanay bizden Şirmişen tufrak üstürgen büyük şahısı bizi. Рахмат, мына біз шыннан да біз енді балық бистәсе белән Ширмешән районы алар күптәннән бергә күләмле матур итеп эшләрен алып баралар. Һәм матур итеп без бергә туганнар кебек матур итеп яшибез. Менә беренчедән монда җыелган Равил абый сезгә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки безнең Аксан абый бит инде ул бөтен Россия Федерациясында гына түгел, татарның аңы, мәгънәсен һәм аның кирәклеген биреп калдырган шәхес без. Ширмешән үзенең Үтәмеш авылының аның нинди туган җанлыгы, аның нинди районны һәм халыкны, татар халкының менә әгәр дә беләсегез килсә, телен югалтмау өчен эшләнгән хезмәтләре аның әле бүген дә әйтеп бетергесез, бәһәсез аның эше калды. Һәм без язучылар, укытучылар, тәрбиячеләр, без үзебез менә шушы яктан бүген тел бетә дигән әйбергә куркырга тиеш түгел. Сезнең кулында үткен каләм, шушы каләмнәрегез белән телебезне дә, җаныбызны да, рухыбызны да саклап калып, илдән илгә, җептән җилкә үзебезнең җиллегебезне биреп калдырга тиеш. Бүген шундый матур итеп безнең татар телендә сөйләшә торган балаларыбыз бар. Татар өчен ян атып тора торган шәхесләребез бар. Әлбәттә без менә шушы яктан да инде мин үзем Ширмешән якташлыгы җәмгыятен җитәкләү белән генә түгел, Татарстанның Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумының директоры. Һәм әлбәттә инде менә бүген безнең инде бик зур чемпионатларыбыз бара, олимпиадаларыбыз бара. Нинди генә яктан карасак та, бөтен җирдә карагыз әле, аларның фамилияларын, исемнәрен барда татарлар беренче урынны алып баралар. Һәм нинди генә югары урыннарга күтәрелеп карасагыз да, әлбәттә, кемнәр алар? Татарлар. Менә шушы кыйблабызны югалтмыйк. Динебезне югалтмыйк. Матур итеп яшик. Бер-беребезгә тап төшермик. Һәм мин менә монда рәхмәт хатларын укып тормыйм, вакытыбыз юк, Равил абый. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә сезгә, чөнки әгәр дә бүген язучылар бер-беребез турында шундый матур эзләр, сүзләр калдырмасак, әлбәттә без югалабыз. Аксан абыйны инде аны мин 40-нчы училищега китереп куйдылар да инде ПТУ 40 бит инде ул. Хәзер бүген ресурс үзәге булдык. Аксан абыйны чакырып китердем. Якташлар җәмгыятендә аның күргәзмәсез без якташларны үткәрмибез инде. Аксан абыйга әйтәм, мин әйтәм, менә шушындый әйбер әйтәм, мастер да юк, укытучы да нишләргә димде. Без битте җен суккан шаукымлы кешеләр ди. Бездән була улар ошаня курыкма, тотын, мин сиңа берничә мастерны җибәрәм дип. Менә ул милләт өчен милләтпәрвәр булды. Үзе рус динендә булган ханым белән яшәсә дә, үзенең диненә тап төшермәде. Мәңге керсез кеше булды. Шуңа бик зур рәхмәт, Равил абый. Зур эш башкаргансыз. Бу әлбәттә менә министрыбыз да әйтеп үтте, Илсур Гараевич, бу һәркемнең истәлендәге булырга тиеш, ул ежедневник кебек инде. Бу китап югалырга тиеш түгел. Мин аннары әлбәттә үземнең якташлар белән дә горурланам. Чөнки безнең 1 килограммны китап язучы менә Илдарыбыз
Аннарысын әмир тарихын язган 2 километр әле. Әй Хыдаем. Әллә 880 бит булдымы соң, ул нәрсә булды инде? Бите булгандыр инде аның. Аннарысын әмиренеке шулай чыкты, ничә килограммлы китаплар. Менә бит үзебезнең тарихыбызны авыллар югала, югалган авыллар турында яздык. Краевидлар менә югалтмыйк бу әйберләрне. Әгәр дә без язмасак, югала. Мин әле үзем шагирда, язамда, профессорлар турындагы китаплар язам. Йокламыйм, аннарысын шушы чемпионнарым белән, менә хәзер мин самолетка дасынга калам инде ахырсы. Красноярскига очабыз хәзер чемпионатта инде минем ювелирларым, зәркәннәрен эшләүче мастерларым, укучыларым катнаша. Аннарысын керамика, балчыктан зәркәннән ташларны кырлау буенча катнашалар менә чемпионнар. Без Татарстаныбызны күтәрәбез, данлыйбыз һәм дөрес итеп, дөрес юнәлештә укытабыз дип шатланасым килә. Чөнки бегән үзебезнең һөнәрләрне дәвам итүче укучыларыбыз бар. Бик зур рәхмәт, шушындый матур, җылы атмосферада үземне үткәргәнемә бик зур рәхмәт сезгә, менә җитәкчегә. Рәхмәт. Киләчәктә дә бергә булыйк. Безне чакырып торыгыз мондый чараларга. Без киләбез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт хатларымны Равил абый сезгә бирәсем килә. Һәм менә бу бүгенге көнне шушы күргәзмәне оештырган Расиха Габделбар кызына. Әлбәттә менә Гаилә мәктәп журналының баш мөхәррире, редакторы. Ул шул хәтле менә җылы безнең бөтен мастер-классларны язып, күрсәтеп бара. Бик зур рәхмәт Расиха ханым сезгә дә. Баса инде баш авыртып ниткәндә терәп алырсыз башларыгызны ял итәргә. Рәхмәт. Исән сабайларып кайтыгыз. Рәхмәт сезгә. Muhterem cemaat, min uzak söylerge tırışmam, kıskaçarak kına. Min jurnalist olarak adette tırnak astından krizlerge yaratmayayım. Lakin şolayda bunda kelgende bugün bir big mut sorau tuğdu köngülde. Ne için Aksan Fathidinov özünün hotların Ravil Feyzullinga ne ona yolladı iken degen sorau ol. Eyme. Baksan görsen, bunun siri bir qadi iken, kitapını açıp, evvel bitlerinden qaraganda ok, epigraf etip getirilgen. Bulay deyip yazgan Aksan abi, adam balaları bir köp. Fikirləşir kişi yok degen. Менә Равил абыйга ул хатларны юллаган вакытта ул үзенең җан игезен тапкан. Бу ике философ, ике галим, ике бөек шәхес, демәк аларның уртаклашыр фикерләре шактый булган. Мин тагын шунысын да раслап үтәсем килә, дөрес булыр микән ул. Равил абый Фәйзуллинның йогынтысы, зур шагыйрьнең, ул вакытта танылган шагыйрьнең йогынтысы рәссам кешегә әлбәттә һичшиксез булгандыр. Ләкин мин икенче ягында булган дип раслыйсым килә. Шундай философ рәссамның шагыйрь кешегә дә ниндидер күңел хәзинәсе, ниндидер күңел очкыннары юккандыр, һичшиксез Равил абый да аннан нәрсәдер алгандыр дип ишетәсе килә, чөнки ул безнең якташ. Дөрес сөйлисең, дөрес. Аннан килеп чыннан да Әхсән абый безнең районда бердән-бер Абдулла Тукай премиясе лауреаты. Монысы да күп нәрсә турында сөйли. Премия бик саллы, үзегез беләсез, аны теләсә кемгә бирмиләр. Әхсән абый аңа лаек булган икән, демәк, чын мәгънәсендә сәнгатькәр, иҗат кешесе булган. Һәм шунысында йомгаклап әйтәсем килә, Равил абый сезгә менә шушы дуслыкка тугры булганыгыз өчен, бик катлаулы эшне башкарып чыкканыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Китапны чыгару җиңел түгел, аны чыгарып караган кеше үзе генә белә. Менә монда әле бу бигрәк тә шушындай саллы рәссам иҗаты турында. Барысы өчен дә рәхмәт, алдагы көннәрдә дә иҗади уңышлар юлдаш булсын. Һәм бер генә мәзәккә тең хәл белән төгәллим дә. Ренат Зинурович сөйләп китте, милли мәдәният үзәгендә без Әхсән абый белән еш күрешә идек. Якташ дип ихтирам итеп сөйләшкәләп ала идек. Берсендә шулай матур гына җәелеп сөйләшеп алдык инде. Әхсән абый белән кызып китеп барлап чыктык. Үзебезнең Ширмешән районыннан чыккан рәссамнарны, җырчыларны, художникларны, артистларны, музыкантларны дигәндәй. Әхсән абый инде үзебезгә хас гадәт буенча булай дип йомгаклап куйды. В общем, җыеп кына әйткәндә, безнең Ширмешән районында да дивана кешеләр күп икән инде диде. Бу инданың һич кенә дә теге якташларны кимсетүе түгел, чыннан да безнең районда да шундый сәнгатькәрләр бар. Әлхәмдүлилләh дигән фикерне Әхсән абыйча һәм Ширмешәннәрчә әйтүе генә иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт. Хәзер инде сүзне рәссамнар ягына бирик дип әйтсәк, менә сез әйтәсегә бик теләгегез бар дип карап торам. Әйтегез.
Ай. Розалина Шагиева республиканың Абдулла Тукай исемендәге премиясы лауреаты һәм бик күп сәнгать буенча бик зур хезмәтләр авторы. Bu unikal monografия. Yok. Мында Аксан абының бүтін ижаты тупланған. Мына қарағыз, бірінші бетінен ашық әлі. Шул қадар ялқынлы, түсләр бейләніші, біздің табиғатыбыз, біздің шәкілдер, образларыбыз, біздің ландшафт, флора, фауна, еме? Ана Аксан абының өзі. Мына аның ағаштан сырлап ішлеген ішлері, нақыш һәм ағаш сыр шулай рельефлар, аның образлары. Бұл китапның мәқалә авторы мен, ол екі тілде, Үш тілде хәтта. Үш тілде инглиз тілінде бар әлейім. Мына бұл әйбірінде көрсетесім келе, ялқын жолында менің Аксан абының рәсімін қарағызымды нұрлы. Нишкер шундай матур мұңлы хатты. 94. Аның һәр вакытта кышлар сайрый. Аның бер мәкаләсендә, бер хатның берсендә ул. Агачларда малайлар канатланып утыра дип. Карагыз, нинди метафора ине. Менә шуңа күрә бу китапны башлаганда да мин Апулейның сүзләрен алдым. Ул да булса әверешкеләр турында. Ничек итеп җансыз табигать җанлы табигатькә әйләнә ала. Менә так что и камни, по которым я ступал, казались мне окаменевшими людьми. И птицы, которым внимал, тоже людьми, но оперенными. Деревья вокруг городских стен подобными же людьми, покрытыми листьями, ключевая вода текла, казалось, из человеческого тела. Менә бу метаморфоза дигән хезмәттә, ул 124-125 елларда яшәгән. Үзе гарәп булган ни буенча, чыгышы буенча. Ләкин Римда ничектер анда иҗат итә, Римда Карфагенда күмелә. Гаҗәп шәхес ул Апулей. И были они как горы, и плыли как горы, бу Коръәннән инде. Менә шуңа күрә мин беренче мәкаләмдә Аксан абый турында гора, тау дип аталган, ни татарчасы тау, гора или повесть художник Апулейның дигән. Чынлап та ул тау иде. Аның иҗатының күләмлеге төрле жанрларда, төрле материалларда тараккыят итүе иҗатының. Аның шигырь тулы йөрәге алай гына да түгел. Ул гомер буе менә яшь сабый дип әйтте бит. Ринат әфәндиме? Аның йөрәге сабый йөрәге иде. Ул дөньяны гел танырга теләде, аңларга теләде. Шуңа күрә ул ниләрдән Олы юлның тузаны дигән нидән башлап, җырдан башлап, шуны яратып, шу тузанның тәгәрәве белән әллә кайда килеп чыгадыр я. Я ул агачлар арасыннан бара, агачлар белән сөйләшә, аларны җанлы итеп күрә. Нәкъ Апулей җанлы итеп сөйләшә, җырчыкларын карый, йөрәкләрен нитә, барлыгын исбатлый. Аннан соң китә дә Балкан исемле аты булган. Балкан исемле аты булган. Ул ат не булмаган, хайвани зат булмаган. Ул кешеләр кебек гаиләләргә ярдәм иткән, балаларны караган. Шулай итеп китә, бөтен дөньяны шулай итеп актарып чыга ул. Ташлар, аның соңгы хатындагы ташлары, ташларда да ул нинди бер ярдәмчел фактор күрә. Чынлап та, ташларга басып та йөрибез име. Соңгы безнең мизгел, тормышыбызның мизгеле, шулай ук ташларга килеп терәлә. Ташлар безне каплый, безнең дөньяга килеп җиткәчтен не булгачтын. Үлгәч. Менә шулай итеп, Аксан абый бик шундый последовательный шуйда. Менә минем аның белән тормышыбызда менә бу китапны иҗат иткәндә дә бергә барды, параллель рәвештә барды. Мин ул нигә Түбән Камага аның янына гел барадыр идем. Менә монда бер шигырь, мен бит шагыйрь беренчел. Бер шигырь. Буылып кайный чулман исләрендә көмеш тузан. Сусавыннан йодрык кадәр булып курылган мөхит туйнырмы яңгыр суына?
имен яфраклары ышығына пысып, қайрыларыны сыйпыйм. Ах, сабырсыз. Қазан кирменлерін ташлап, қайттым міне, тайып шыққан құлдай шық-шық кеймелерінің güzel hareketi tuyuna. Mine bu birinci şiir. Aksan Fıtkıtinuka diyen bu şiir. Karangıda pışıldaular, yıldız bulup, Iraklardan jir üstüne sağınıp karau. Yılga gibi hafalanmay, barasının мәңгілігін bilip tanık şaulау. Lündi tansık. Min de bugün vahşilikni tüzatuvchi ishchi tugil, tabib tugil, bari chitten bu mahsharni kuzatuvchi tilin yutqan bir qora qish. Aylangalab, qag'ing'alab, o'ng'a so'lga qaramaycha ketib baram hech riyasiz. Lekin ana ko'k chetida tag'in birov. Alla cho'mish, alla yulduz, alla endi menim kibik ma'na izlab qiyshaygan yuz. Mana Ahsan abi shunday ma'na izlab qiyshaygan yuz edi. Bu tradisiya kalmadı. Mirgaziyan Yunus'unu bilesiniz mi? Mene biz resim bilemeyten resim var mı? Yani Mirgaziyan Yunus. Amerika İngilizlerinin işlerin icatını devam etişi bizim teritoriya, bizim yerlikte. Olayda yuvalar Amerikansı değil. İngilizlerini bilesiniz mi? 45 nigiz sözler bizniki bilen tengaleyi. Ben buldum Amerika'da bir 90 kırında, şunda Pueblo'ga kirdim. Yeriler nak bizimce kiyingenleri, biz alar yavgir kiyimi, kara kiyim. Bunda ni tübetey ham, ni kala, ni piro. Kavri kalem. Metap ismimiz niçin? Ne de bana tercüme ettiler, dost paşol ismi tıkına. Yanır gitti. Ebusuna ismi altın kalem dedi. Aragzali. Metaforik fikri tunak bizimce. Hem onların kirişleri de, kıyafetleri de, nak bizimki kibik, yurtları da bizimki kibik. Şuna göre devamcı var Mirgaziyan Yunus, hem Zafer İzmedinov. Ben sizinle olay burçumayım kurçilerine. Rahmet. Bu kitabını ve sizin kitabını ayrıla almışım. Ben hazır prozunu okuyup bilin değil mi? Okuyup vakitini kullanalım. Ama da ayrılıp bulmayı çünkü her görünüş, her kartini üretelim değil mi? Uzun nakış kartinesi kırık. Anladığını üretesi kelime. Aksan abinin bu neyi edebi talantı bulgan indi her vakıftada. Mene bu literaturu tsentrizm degenedir. Bizim Tatarının bütün neyi şuşu bitindi. Genetik. Anı kuvveti, anı niye asılı şuşu edebiyatını yaratıda. Mene o şuşu sınırlı kitaptaki hatındaki bütün fikirleri bilen özünün icatını tululandıra, kemilleştire. Ne şulay deyip qaraygan. Rahmet Razalin hanım. Hürmetli qonaqlar, şuşunun bilen biz özümüzün bu işraşunun gümumi ilişini tamamlayıq. Eğer de kimde sorular qalgan bolsa, şahsi rəvişdə Raul abi bilen mi, tağın kim qaysı qonaq bilen mi oralaşarга mümkünlük var. Mine biz uyuşturgan күргәзмәдә şunda işraşıq. Әйдәгез birge fotoga төшүп алыйк şunda. Kitmişe gine tursağız, ne şunda oturgan ki Raul abinin yanında bastırabız. Şunday zalının әлі, bu zalının şul kadar tulğanı da yok bulmağandır әлелік. Şuna göre men bu yaktan fotoga düşürüm. Raul abi sizin bilen birge bulay basıp çıkışsın ya. Şimdi çıkam da, davay sizin çık Raul abi. Men çürem. Ben de size geleceğim zaten. Muhterem cemaat qo'zg'almag'iz, o'rningizda o'tiruvingiz so'rala. Fotoga tushamiz.